إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Barcha ғаламнарны юқтан бар қылып, bizlarni o'zining егішігі болмаған сый-хөрмәтләрендә, киң ниғмәтләрендә яшатучы, бірдән бір Раббыбыз, ғаламнар Раббысы, бірдән бір ғибадәткә лайық болған хақ иләһебез Аллаһ Тәгаләгә мақтау һәм улуғлауларыбыз, шөкер һәм рәхмәтләребез булсын. Җир һәм күкләргә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, Аллаһының рәхмәтен алып килгән сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтә: "Я айюхаллазина аману тақуллаһ ва куну ма'ас-садиқин." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз. Аңа гынах кылудан сакланыгыз, әмерләрен үтәгез һәм Аллаһыга тугры булган бәндәләр арасыннан булыгыз. Икенче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я айюхаллазина аману тақуллаһ ва кулу каулан садида." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз һәм хайырлы сүзләр, изге сүзләр генә сөйләгез. Азиз кардәшләрем, Аллаһы Тәгаләне саклагыз, ул да сезне саклар. Иманыгызны, Аллаһы Тәгаләнең динен, Аллаһ өстегезгә йөкләгән бурычларны саклагыз, ул да сезне саклар. Аллаһы Тәгаләне саклагыз, аны һәр вакыт саклап яшәсәгез, аның ярдәмен тоеп яшәрсез. Аллаһы Тәгаләнең безгә бүләк иткән ниғмәтләренең берсе тәүлегенә 5 мәртәбә аның каршына басып, аның өчен намаз торгызуыбыз, аның каршында кыям торуыбыз, рукух һәм сәҗдәләргә төшүебез. Аллаһы Тәгаләгә иң якын шушы сәҗдә вакытында аңа үзебезнең моң-зарларыбызны сөйләп, аңа дуа белән ялвара алуыбыз. Әлбәттә, намаз гыйбадәте бәндәләр өстендә торган иң зур бурычларның берсе булып тора. Җир өстенә килгән һәр пәйгамбәр кешелекне иң элек шәһадәт кәлимәсенә, иң элек тәүхидкә чакырса, ягъни җирдә дә, күктә дә Аллаһы Тәгаләдән башка сезнең өчен хуҗа юк. Ул гына сезне ризыкландыручы, ул гына сезне юктан бар итүче, җан бирүче һәм җан алучы, һәм аңа сез кайтачаксыз. Шуңа күрә бер Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз. Аның гына кылы булыгыз. Табынмагыз кояшка, табынмагыз күккә, табынмагыз йолдызларга, тауларга һәм башка затларга. Бер Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз дип, һәр пәйгамбәр иң элек кешелекне тәүхидкә чакырды. Аннарысын кешеләрне шушы гыйбадәткә, намаз торгызырга өндәде. Һәм без беләбез, намазсыз бер пәйгамбәр дә килмәде. Бер шәригать та намаздан башка иңмәде. Атабыз Адәмнән башлап Мөхәммәд пәйгамбәргә кадәр Аллаһының дине җир өстендә намаздан башка булмады. Һәм газиз кардәшләрем, Коръән аятларыннан күрәбез, сөйкле пәйгамбәребезнең хадисләреннән күрәбез, безнең өммәт кенә түгел, безгә кадәр яшәгән бар өммәтләрдә намаз торгыздылар. Изге кешеләр һәр вакыт намаз белән булдылар, һәм алар да 5 намаз торгыздылар. Хәтта намазларның вакытлары да безнеке кебек булды, һәм бу вакытлар кешелек тарихында сакланып килде. Ләкин җәмәгать ахыр буыннар әлеге гыйбадәткә җиңел карый башладылар.
үзләренә төрле сәбәпләр табып, намазга җиңел карауларын акларга тырышалар. Асылда, бу ниндидер сәбәп булганнан түгел, бу фақат иманнарның зәгыйфләнүе, кешеләрнең диннән ярагаюы һәм дөнья рәхәтенә, дөнья ләззәтләренә алданып, йөрәкләрнең каралуы, күңелләрнең кирләнүедер. Аллаһ Тәгалә шушы пәйгамбәрләрдән соң килә торган буыннарга шулар турында Мәрьям сүрәсенең 59-нчы аятында әйтте: «Фахалафа мин ба'дихим хальф». Шулардан соң, ягъни изге буыннардан соң пәйгамбәрләр, аларның балалары, нәселләре, шуларга ияргән кавымнардан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, башка халыклар килде ди. Яңа буыннар килде ди. Адаус салах ваттабау шахават. Алар намазларын калдырдылар. Алар намазның хакын кимсеттеләр, шахватларына, дөнья рәхәтләренә, дөнья ләззәтләренә иярделәр. Фасауфа ялкауна гайя. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы намаз гыйбадәтенә җиңел караганнары өчен, дөнья шахватларына ияргәннәре өчен алар моның ачы нәтиҗәсен, яман нәтиҗәсен татыячаклар диде. Бу Мәрьям сүрәсе 59-нчы аят. Азиз кардәшләрем, намазлы халык намазын бер кайчанда, бер мизгел эчендә югалтмаган. Иблис, шайтан һәр вакыт без кешеләр шушы бөек гыйбадәтне югалтсыннар өчен, намаздан ярагайсыннар өчен, ул һәр вакыт төрле юллар эзләгән, төрле ысуллар, мәкерле планнар корган. Кешенең шушы бөек гыйбадәткә карата ихтибарын киметергә тырышкан һәм бер ишекне ачкан. Аннары соң икенче ишекне, шулай итеп кешелек намаздан ярагайган. Аллаһ Тәгалә безгә Бакара сүрәсенең 238-нчы аятында әйтә: «Хафизу алас-салават вас-салатил уста ва куму лиллаһи канитин». Саклагыз намазларыгызны. Укыгыз гына дими, укып барыгыз гына дими. Намазларыгызны саклагыз ди, саклап торыгыз ди. Һәм бигрәк тә урта намазны ди. Һәм Аллаһ каршында түбәнчел хәлдә басып торыгыз ди. Үзегезнең түбәнчелегегезне, Аллаһ каршында зәгыйф булуыгызны, аңа мохтаҗ булуыгызны аңлап, Аллаһ каршында түбәнчел басып торыгыз ди. Һәм газиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләнең менә шушы намазны саклагыз дигән әмрен кай вакыт без намазны укып барырга кирәк, аны калдырырга ярамый дип кенә уйлыйбыз. Әлбәттә, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең намазны саклагыз дигән сүзе ул безнең өстебездә зур әмер. Һәм Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә шушы әмер хакында сораячак. Һәм намазны саклаучы аны калдырмыйча укып баручы гына түгел. Намазны саклаучы ул намазның шартларын саклый. Чөнки намаз бит ул аны уку гына шарт түгел, аның вакыты бар, аның кыйбласы бар, аның үзенең шартлары, тышкы һәм ичке шартлары бар. Шуңа күрә намазны саклау, ул аның шартларын саклау, ул аның фарызларын саклау. Кыям, руку, сәҗдә булсынмы, аның ваҗипләрен саклау, хәтта аның сөннәтләрен саклау, намазның әдәбен саклау Аллаһның менә шушы әмренә керә. Һәм бүген җәмәгать намазын, әлхәмдүлилләh, Аллаһ кабул итсен, калдырмыйча укып баручылар арасында да намазның шартларын сакламаучылар күп. Намазның фарызларын, ваҗипләрен сакламаучылар күп. Хәтта намазда күп кенә хаталар кылучылар күп. Һәм һәрбер мөселман шушы әмрне әлбәттә кайгыртырга тиеш. Шушы гыйбадәтне яхшылап өйрәнергә һәм намазны торгызганда аны чәчми, түкми, аның шартларын да, фарызларын да, ваҗипләрен дә, сөннәтләрен дә туплап, камил рәвештә укырга тырышырга тиеш. Әйдәгез бүген намазның бөтенесе түгел, кайбер хаталарына гына тукталыйк.
безнең намазда кыла торган, өммәттә таралган кайбер хаталарга тукталасым килә. Шуларның иң беренчесе, бик күп кешеләр намазга барганда ниятнең әһәмиятен аңлыйлар. Әмма ләкин ният һәрбер китапта әйтелгән. Ул тиеш, әмма ул йөрәктә булырга тиеш. Бик күп кешеләр ниятне тел белән әйтүне дөрес саныйлар. Илаһи ният кылдым, фәлән намазны укымакка, идем ушбу хазир имамга һәм башка, әлбәттә ул кайбер китапларда килсә дә, ләкин без фикъ китапларында күрәбез, ниятнең урыны, хәтта гыйбадәте исламия күбебезгә таныш, чөнки моны аңлата башласаң, бездә Хәнәфи мәзһәбендә шулай диләр, гыйбадәте исламияны ачып карасагыз, анда да ниятул калби дигән, йөрәктән дигән. Чөнки ният ул йөрәктә. Синең уең булырга тиеш, синең теләгең булырга тиеш. Хәзер шушы гамәлне торгызырга. Әмма ләкин аны телдән әйтү, аны башкаларга ятлату, сез дә ятлагыз дип. Чөнки булды вакыт безгә дә ятлаттылар. Ул дөрес саналмый, чөнки ниятнең урыны йөрәктә. Шулай ук җәмәгать намазны башлаганда, беләбез, намазга керәбез тәкбиратул ихрам белән, беренче тәкбир белән, чыгабыз беренче сәлам белән. Кайбер кешеләр, бигрәк тә балалар, әллә әтәниләрдән күрәләр, намазга килгәч, алар тәкбиратул ихрамны әйткәндә, әйтү шарт, әмма ләкин менә бу сөннәт кулны күтәрү, кайберсе шулай гына күтәреп куя, шулай гына әйтеп. Хәнәфи мәзһәбендә беләбез, Хәнәфи галимнәре кулны колакка кадәр күтәрү диде. Колакны тию, тотып тору шарт түгел. Юк, андый нәрсә кирәкми. Күтәрү шушы дәрәҗәгә. Бар мәзһәбләр, алар үзләренең дәлилләренә таяндылар җилкәгә кадәр. Ләкин кайбер кешеләрнең шулай итеп уйнап кына киндеккә, корсакка хәтлек кенә күтәрү дөрес түгел. Бу намазның сөннәт гамәлен кимсетү була. Шуңа күрә балаларны да карап торыгыз һәм үзегезне дә төзәтегез, намазда тәкбиратул ихрамда кулны дөрес итеп күтәрегез. Шулай ук җәмәгать, әгәр дә без килеп мәчет намаз укыйбызмы, намаз алдыннан булган сөннәт намаз укыйбызмы, шул вакыт муазин торып, имам чыгып, камәт әйтелә башласа, безгә ашыгырга кирәк фарыз намазга. Мин әле сөннәт укыйм, сөннәтемне укып бетерәм дип, намазны сузырга ярамый. Әгәр дә муазин камәтне төшереп бетерергә һәм имамга намаз башлаганчы вакытың бар икән, намазыңны укып бетер. Мәсәлән, соңгы ракагатта син инде намазыңны, әттәхиятыңны, салаватыңны укып, сәлам бирә аласың, бетер. Әгәр дә җитешә алмыйсың икән, намазыңнан чык. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр дә намазга камәт төшсә, фарыз намаздан башка намаз юк диде. Чөнки сине фарызга чакыралар Аллаһ каршына. Шуңа күрә башка намазлар кала. Бу имам Муслим җыентыгында килә. Шуңа күрә җәмәгать монда фарыз укый, кемдер тегендә нәрсәдер укый, алай булмый. Ул шушында кушылырга тиеш була. Шулай ук җәмәгать зур хаталарның берсе килгәндә намазга ашыгып килү. Мәсәлән, килеп кирдең, камәт төшә, яки намаз укый башлаганнар, кайбер кеше йөгерә башлый. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам әйтте, әгәр камәтне ишетсәгез, намазга барыгыз диде. Һәм тынычлыкны саклагыз диде. Ягъни намазга тынычланып килергә кирәк. Мышнап, һавада сулый алмыйчы, килеп 2 рәкагать буе мышнап тору, тынычлана алмыйчы, ул дөрес түгел. Тынычлыкны саклагыз һәм вала тусригу, ашыкмагыз диде. Йөгереп килмиләр. Күпме өлешенә өлгерсәгез, укыгыз ди, ә калганын тутырып бетерегез ди. Шуңа күрә ракагатның башына өлгермәсәң, син рукугка кадәр өлгерергә тиеш, бу ракагатка өлгермәсәң, икенче ракагатка. Кайсысына өлгерсәгез, укыгыз ди, өлгермәгән өлешен сәлам бирмибез, сәламнан соң торып укып бетерәбез. 2 мыламы, башкасымы, алар фикъ китапларында бар. Әмма ләкин йөгереп, шабып намазга килү юк, ләкин менә монда галимнәр бер генә безгә истисна, исключение әйтәләр. Әгәр дә син кергәндә камәт төшеп, син тәкбиратул ихрамга өлгерәсең икән,
Рәкағатка түгел, чөнки тәкбир әйтелсә булды инде. Имам кергән икән, өлгермәдең. Ашыкма. Әгәр дә тәкбиратул ихрамга өлгерерлек булсаң, бераз ашыгырга ярый дип, ул сөннәттә сахабалардан бу нәрсәләр килә. Шуңа күрә бу әйбер бар. Шулай ук җәмәгать, намазга соңга калып килсәң, әгәр дә имам бер намазның бер өлешен үти икән, син тәкбир әйтеп, шул өлештән дәвам итәргә тиеш. Кайбер кешеләр, мәсәлән, килеп керде, имам рукук кыла, яки сәҗдә кыла, яки әттәхиятта, алар басалар да көтеп торалар, кыямга басканны. Кирәкми. Бу да сөннәткә каршы килә, чөнки Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам әйтте: кемдә кем мине рукук, яки кыям, яки сәҗдә хәлендә тапса, минем хәләтемдә миңа кушылсын диде. Мин нинди хәләттә булсам, мин кыямда торам икән, кыямда кушылсын. Мин рукугда торам икән, рукугда кушылсын. Мин сәҗдәдә торам икән, сәҗдәдә кушылсын ди. Хәзер алар барыбер тора дип көтеп торырга кирәкми. Шундук имамга ыйырга һәм ияргә кирәк. Шулай ук җәмәгать, бик күпләрнең намазда булган хаталары һәм бу хатаны безгә төзәтергә кирәк. Бу безнең Аллаһ Тәгалә каршында иманыбызга, тақвалыгыбызга кайта. Намазда боргаланып тору, намазда селкенеп тору. Раббың каршына килеп баскансың икән, кем каршында басуыңны онытма. Раббың каршында торгансың икән, тыпырчынып, кашынып, як-якка боргаланып, селкенеп, үзеңнең һәм башкаларның намазын кимсетеп торма. Аллаһ Тәгалә каршына баскансың икән, йөзеңне башкага сарыф итмә. Син бит кыйблага юнәлттең. Аллаһка юнәлттең дип без аңлыйбыз. Шуңа күрә үзеңнең йөзеңне ишектән кергән кемгәдер, сәгатькә, карале бу имам бигрәк озак укыды бүген таравихны дип, башка җирләргә кемдер капкадан кирде, ишектән кирде, кемдер йөри, йөзеңне сарыф итмә башкаларга. Аллаһ каршында торасың икән, каршыңа булсын йөзең. Шулай ук хәтта күз мәсьәләсендә дә килә. Шуңа күрә Гайша радиллаһу анха сөйкле Пәйгамбәребездән сорады, намазда боргалану ничек була диде. Боргаланып тору, селкенеп тору, башны бору. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, бу урлашу диде. Шайтан кешенең намазыннан урлый диде. Бер тапкыр борылдың, китте әҗр. Шайтан нәрсәнедер эләктереп алды. Һәм син боргаланган сайын, башыңны борган сайын аңла, шайтан нишлей? Синең әҗреңне ала. Намазыңны сүтә ул әкрен генә. Намазың бозылмаса да, әгәр дә кыйбладан күкрәгең китмәсә бозылмый, әмма ләкин боргаланган сайын синең намазыңны шишә шайтан. Ул синең намазыңнан урлый диде, бу Имам Бухари риваятында килә. Шулай ук сөйкле Пәйгамбәребез, кайберләрегезне мин намазда ди күрәм, ат кыйрыгын селкеп торган кебек ди. Ул селкеп, кулларын селкеп, тигендә карый, монда карый, кемдер түбәтәен төзәтә, кемдер киемен бора, кемдер кашына, кемдер нәрсәдер кесәсендә актара. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ат кыйрыгын селки бит менә булай. Сыер кыйрыгын селки, шулай торып селкенеп, боргаланып тормасын. Намазда тынычланыгыз ди. Кеше намазда тынычланырга тиеш. Ул Аллаһ каршында басып тора. Онытма кем каршында торуыңны. Онытылып китә күрмә. Шуңа күрә намазда тынычланыгыз дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә боргаланып торудан кисәтте. Шулай ук күзләрне йөртү. Аллаһ каршына килеп бассаң, күзең сәҗдә урынында булсын. Башың шушы урынга юнәлсен, болай да тормасын. Башыңны бөтенләй иеп бетереп, аягыңа да карап торма, сәҗдә урынына кара. Һәм хәтта күзне өскә күтәрүдән хәтта Пәйгамбәребезнең катгый тыюы килде. Ул безне кисәтте һәм нәрсә диде? Яки бу эштән тукталсыннар диде, яки күзләрен югалтырлар, күзләрен сукырайыр диде. Менә шулай итеп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хәтта Аллаһ каршында басып торганда күзеңне өскә күтәрү, ягъни үзеңнең түбәнчелегеңне бетереп, тәкәббер кеше кебек үзеңнең йөзеңне өскә күтәрү, күзеңне өскә күтәрүне Пәйгамбәребез катгый рәвештә кисәтте. Бу Имам Бухари риваятында килә. Шулай ук җәмәгать, бик күпләрнең хаталары. Бигрәк тә авыл җирләренә барсак, әллә имамнар үзләре белеп бетерми, әллә имамнар аңлатып бетерә алмый.
намазда имамга үйшілер имамны узалар. Жәмәгать намазында имам нәрсә дигән сүз? Алда басып торучы дигән сүз. Шуңа күрә имамны узып бер нәрсә дә эшләргә ярамый. Имам кыямда икән, син дә кыямда тор. Имам рукуга төшеп киткәч, син дә төш. Имамнан алда төшмә. Имам тормаган икән, кая керәсең? Торма. Имам менгән икән, сәҗдәгә төшмә, имам китмичә. Шуңа күрә җәмәгать, бу шулай ук безнең динебездә катгый куела. Бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям намазда имам булып чыкты да, шуннан соң кешеләргә борылды. Һәм әйтте: "Әй кешеләр, әйюханнас, мин сезнең имамыгыз" диде. Ягъни мин сезнең алдыгызда имам булып торам. Мине рукух белән дә, сәҗдә белән дә, кыям белән дә узмагыз диде. Миннән узып эшләмәгез берәйберне дә диде. Нинди генә намазның хәрәкәте булмасын. Шулай ук икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез кемнәр беренче хадисны аңламый, кемнәргә авыр аны аңлау. Мин сезнең имамыгыз һәм сез мине узмагыз дип Пәйгамбәрбезнең сүзен аңламый, аларга икенче төрле әйтте. Бу Бухари Муслим риваятында килә. Кеше ди, үзенең башын имамнан алда күтәргәне өчен Аллаһ аның башын ишәк башына әйләндерер. Яки кыямәттә аны ишәк сурәтендә кубарылыр дип курыкмыйм әллә ди. Әллә курыкмыймы кеше ди? Имамны узган өчен намазда аның башы ишәкнеке кебек булыр дип курыкмыйм әллә ди. Шуңа күрә бу кисәтү килде. Һәм намазда имамны узырга ярамый. Һәм Барра ибн Азиб әйтә, бу шулай ук Бухарида килә. Пәйгамбәрбез рукугдан "Сами'аллаһу лиман хамидах" дип торгач, без дә тордык ди. Һәм ул сәҗдәгә төшеп китмичә без билләребезне бөкмәдек ди. Ягъни басып тордык ди. Бер кем дә Пәйгамбәрдән узып төшеп китмәгән. Шуңа күрә имам беренче булырга тиеш. Дөньяда узыгыз имамнарны, имамныкыннан әйбәтрәк йортыгыз булсын, хатыннарыгыз да күбрәк булыр, акчагыз да күп, ләкин намазда узмагыз. Чөнки бу Пәйгамбәребезнең кисәтүенә туры килә. Шулай ук җәмәгать рукух. Кайбер кеше рукух кылганда бөтенләй төшеп бетә. Кайбер кеше яртылаш кына төшә. 90 градуска кеше сынырга тиеш. Һәм аның аркасы мөмкин булса, әгәр дә авыру башка сәбәпләр булмаса, аның аркасы тигез булырга тиеш. Һәм башы үскәдә күтәрелергә тиеш түгел, аска да төшәргә тиеш түгел. Башы аркасының дәвамы булырга тиеш. Бик күп кардәшләр рукух кылганда яки бөтенләй төшеп бетәләр, яки яртылаш кына төшәләр. Икесе дә дөрес түгел. Хәтта балаларны да шуңа мин инде үзем дә өйдә гел кисәтәм, балачаганы, чөнки бу рукугның дөрестлеге. Ул кеше тип-тигез ятырга тиеш. Һәм инде менә бу шулай ук рукугның шартларыннан тора. Шулай ук сәҗдә мәсьәләсе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу хадис Абдулла ибн Габбастан килә. Аллаһы Тәгалә миңа 7 әгъзага сәҗдәгә төшәргә, ягъни 7 әгъза белән сәҗдә кылырга әмр итте ди. Маңгай белән ди, һәм шушы сүзне әйткәндә борынын төртеп күрсәтте. Ягъни маңгай белән сәҗдә кылганда маңгайны тидерү генә түгел, борында тиергә тиеш. Бу шуны аңлата. 2 кулга диде, 2 тезгә һәм 2 аяк бармакларына диде. Менә шушы 7 әгъза, 2 аяк бармаклары, 2 тез, 2 кул һәм маңгай белән борын. Менә булар бөтенесе дә тиергә тиеш. Кайбер кешенең сәҗдә кылганда маңгайы тия, борыны тими. Бу дөрес түгел. Аның сәҗдәсе дөрес түгел. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям маңгай белән дигәч төртеп күрсәтте. Борын да моңа керә диде. Кайбер кеше бигрәк тә арттан күрсәң намазын, 2 аягы күтәрелгән үскә. Сәҗдәдә бөтен җире тигән, 2 аягы өстә. Юк, 2 аякның да бармаклары тиеп торырга тиеш. Бу сәҗдәнең дөрестлеге җәмәгать. Шуңа күрә сәҗдәдә 7 әгъза белән кылырга тиеш. Шулай ук сәҗдә кылганда тәннең, менә син сәҗдә кылганда кайсы синең әгъзаларың шушында катнаша, тәннең бер әгъзасы икенче әгъзага салынырга тиеш түгел.
икенче әгъзага ятып, ул өлешсез калырга тиеш түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сәҗдә кылганда эт яткан кебек ятмагыз. Терсәк тиергә тиеш түгел. Куллар тия, маңгай борын тия, терсәк тими. Кайбер кеше эт яткан кебек ята. Ул сәҗдә дөрес түгел. Шуңа күрә терсәкне күтәрергә кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тыйды, эт яткан кебек ятмагыз диде. Шулай ук бер әгъза икенче әгъзага ятмасын өчен безнең беләкләр тәннән бераз аерылырга тиеш. Бераз. Булай ятып бетерергә тиеш түгел, әгәр дә кысынкы булмаса инде. Әлбәттә кысынкы булса, кай вакыт терсәк тә ятырга туры килә. Чөнки сыймыйбыз кайбер мәчетләрдә. Әлхәмдүлилләh. Шулай ук булар тими, шулай ук ботлар корсакка тиергә тиеш түгел. Ара калырга тиеш. Әз генә сәҗдәне иркенләбрәк кылырга тиеш. Кайбер кеше ята, ул җыерылып бетеп, аның тезләре корсагына тия. Чөнки тезләрен корсагына тисә, синең бу өлешең сәҗдә кыла алмый. Ибн Кайым әйтә, һәрбер әгъзагызга бирегез ди, шушы сәҗдәдә катнашырга ди. Шуңа күрә корсак ятмасын бот өстенә. Ботларыбыз ятмасын балтырларга, икраларга. Кайбер кеше аягын кысып бетерә, юк кысылып бетмәсен, бер-берсенә тимәсеннәр. Ягъни һәрберсе сәҗдәдә катнашсын. Шундый сәҗдә ул дөрес санала. Бик күп кешеләрнең хаталары җәмәгать, бик күп кешеләрнең хаталары намазны ашыгып башкару. Әлхәмдүлилләh. Аллаһ разый булсын. Базарыңны калдырдың, кибетеңне калдырдың, эшеңне калдырдың, тахаратыңны алдың, килдең. Булды бит инде. Хәзер бир намазның хакын. Күпме тырыштың? Юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, намазда ди бер хадистә килә, әтәш җимеш укыган кебек, икенче хадистә карга дип килә, ризык ашаган кебек намазны укымагыз ди. Кайбер кешенең чыннан да карап торсаң, ничек тавыклар җимеш укыйлар, сәҗдәләре шундый, рукуглары шундый. Бу бик зур хата. Намазда ашыгырга ярамый. Бу ашыга торган эш түгел җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, бурларның иң яманы кем ул бур? Кешәйбер сурлаучы. Без бурларны яратмыйбыз. Чөнки ул эшләп ашамый, ул урлап ашый, ул гаделсез, ул залим, ул кешәйберсен ала. Һәм бурлар гел хурлыкта. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез әйтте, бурларның иң яманы ди, иң начар бур кайсысы ди? Кем үзенең намазыннан урлый ди. Кешәйберсен урлый дими? Кем үзенең намазыннан урлый ди. Һәм сорадылар, я Расулаллах, ничексең кеше намазыннан урлый ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, ул рукугын, сәҗдәсен тамам кылмый ди. Ягъни ахырына җиткерми ди. Җиренә җиткереп башкармый ди. Һәм бик күп кешеләр рукуг төшәләр, төшеп тә җитә алмыйлар, менеп китәләр. Менеп тә җитә алмыйлар, әле бит менеп җитәсе бар. Әле менеп җиткәннән соң Раббана лакал хамд дип зикр әйтәсе бар. Юк, менеп тә җитә алмыйлар, шундук төшеп китәләр. Сәҗдәгә кайбер кеше төшеп тә җитә алмый, шундук менә башлый. Кайберсе сәҗдә менеп тә җитә алмый, анда бит утырып торырга кирәк. Әле аның үзенең зикре бар, юк, шундук икенче сәҗдәгә менеп китә. Шуңа күрә рукугын һәм сәҗдәсен тамам кылмый диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм икенче бер хадистә беләбез, бер кеше намаз укыганнан соң килде, Пәйгамбәргә сәлам бирде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ирҗи фасалли фа иннaka лам туsalli диде. Кайтта яңадан укы намазыңны диде. Син намаз укымадың диде. Ягъни син укыган намаз ул намаз түгел диде. Ул яңадан басып укыды. Тагын килде, Пәйгамбәрбез әйтте, бар яңадан кайт диде. Яңадан укы намазыңны диде. Күрәсең, сөннәт, нәфил намаз булгандыр. Шуннан соң яңадан кайтты. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм яңадан җибәрде. Белми, нәрсә эшләргә? Пәйгамбәрбез әйтә, бу намаз түгел ди. Шуннан соң әйтте, я Расулаллах, мин бүтән төрле белмим. Ничек диде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм намаз өйрәтте аңа. Ничек итеп син рукуг төшкәч, синең аркаң тынычланырга тиеш. Шул зикерне әйткәндә, ул тынычланырга тиеш. Әгәр дә син төшеп беткәнче менсәң, ул тынычлана алмый бер ничектә. Шуңа күрә рукуг төштең икән, тынычлан диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Самигаллаху лиман хамидах дип торгач, кеше турайырга тиеш, кеше тынычланырга тиеш. Шуннан соң гына ул сәҗдәгә төшеп китә. Сәҗдәгә төштең икән, бөтен әгъзаларың тиде икән, тынычлан.
тынычлансын синең мускулларың, мышцаларың, сөякләрең, буыннарың. Тынычландымы? Хәзер мен зикр әйтеп. Мен. Ике сәҗдә арасында утыр. Тынычлан. Тынычлангач, bütün әгъзаларың, буыннарың үз урынына кайткач, яңадан төш. Менә шулай иттереп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям намаз укырга кушты. Хәтта бу хадисне күп галимнәр әйттеләр. Итминан, намазда тынычлану. Һәр нәрсәне, һәр гамәлне кылганда дөрес итеп кылу намазның шартына керттеләр. Һәм моны бозган кеше хәтта намазны боза диделәр. Менә шуңа күрә җәмәгать намаз белән намазда ашыгырга ярамый. Намазда, намазны узун итеп укып була, ләкин кыска итеп укыганда да кай вакыт без аны ашыгып укырга тиеш түгел. Аның шартын бирергә кирәк, шартын үтәргә кирәк. Һәм галимнәребез әйтә, бик күп кешеләр намазда итминан кагыйдәләрен бозалар, ике халәттә диләр. Берсе рукугдан соң, менә шушы кичкенә кыям бар бит, бастың, самигаллаху лиман хамидах дип. Менә шушында бик күп кешеләр бозалар намазны ди. Икенчесе ике сәҗдә арасында ди. Чөнки кайбер кеше уйлый, бу шарт түгел дип. Бу син беренче кыямда озак итеп ничек басып торсаң, икенче кыямда ул кадәр озак булмаса да, ул намазның шарты булып тора. Һәм аннан башка намаз дөрес булмый. Шуңа күрә син бу кыямны рукугдан торгач, син аны тиешле дип карарга тиеш. Һәм син басып, тынычланып, Аллаһка зикр әйтәсең, аннары соң гына чыгып китәсең. Һәм ике сәҗдә арасында да бик күп кешеләр үзегезнең намазыгызга игътибар итегез. Минеп тә җитми чыгып китәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям утыра иде, анда зикрләр әйтә иде. Аның үзенең дугалары килде. Рабби гфирли дип килде. Шулай бит, Раббым мине гафу ит дип. Менә шуңа күрә галимнәр әйтәләр, бик күп кешеләр шушы ике урында итминан кагыйдәсен бозалар диде. Һәм ул сүзләр безгә дә кагыла җәмәгать. Менә шулай иттереп, намазда бик күп хаталарыбыз бар. Әлбәттә, бу хаталарны укып чыгу өчен, аңлату өчен бер хитбә җитми. Шуңа күрә без аны дәресләрдә кузгатырга тиешбез. Намазны кайдадыр, ниндидер урынында шикләрегез бар икән, килегез остазларыгызга, укытучыларыгызга, шалтыратыгыз телефоннан, чөнки намазны җыярга кирәк. Чөнки моннан тыш, әле күп хадисләр бар. Мәсәлән, бик каты хадисләр бар. Намаз укучының алдыннан йөрү. Кай вакыт җәмәгатьтә без намазны бетерәбез дә, карап тормыйбыз, артта безнең кеше намаз укымый, юкмы, каршысыннан китәбез. Катгый рәвештә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тыйды. Каршыннан үтеп киткәнче кешенең диде, 40 вакыт торса хәерлерәк көтеп диде. Һәм бу хадисне риваят кылучы, мин белмим ди, ул 40 сәгатьме булды, 40 көнме булды, 40 ай басып торса да хәерлерәкме ди аның каршыннан киткәнче ди. Шуңа күрә җәмәгать моның турында бик күп безгә катгый кисәтүләр килә. Алла сакласын, гынахлы булуыгыз бар. Намаздан чыгам дип, намаз укучылар каршыннан китмәгез, һәр вакыт карагыз, уяу булыгыз җәмәгать. Шулай ук кемдер аерым кайдадыр намаз укып тора икән, каршына нәрсәдер куерга тырышсын. Чөнки кешеләр белсеннәр аның намазда икәнен, һәм шул каршында торган сутра, шушы киртә аша үтеп китерләр. Кай вакыт бер нәрсә булмаса, түбәтәеңнеме, сумкамын куеп булса да, чөнки кайбер кеше тегендә килеп баса, каршысыннан беркем йөри алмый. Менә бу әйберләр бер-беребезнең хакын якларга ярдәм итә. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям зикр әйткәндә, намаз эчендә буламы, намаз шындамы, иреннәрең селкенсен диде. Кайбер кеше намазны укый, иштән укылган зикрләрне күңеле белән укый, телен селкетми. Бу дөрес түгел. Күңел белән ният кылына. Менә без шулай инде, безнең күбәй бер киресенчә. Без ниятне ярты мәчеткә кычкырып кылабыз. Кай вакыт тиешле Коръан уку, зикр әйтүләр, әттәхият, салаватлар безнең иштән әйтелә. Алай түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям иренең селкенсен диде. Ният түгел бу, зикр, зикрне әйтергә кирәк. Әйткәндә генә ул зикр була. Шуңа күрә пышылтап, ләкин иштән әйтелә бу зикрләр, тәсбихлар. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шушы зикр, тәсбихларыгыз белән намазда буламы, намаздан тышмы, Коръан укулар белән бер-берегезгә кымаучы аламагыз ди. Кай вакыт намазда басып торасың, җәмәгатьтә кемдер зикр әйтә, бөтенесе ишетелә. Арабызда кемдер шулай ук Фатиханы укый, бу да теге дә, ләкин тегенеке ишетелеп тора. Әллә колагы аның шукрак бераз. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер-берегезне иза кылмагыз диде.
Бір-бірігізні интектірмәгіз дейді. Кайбір кішінің Аллаху Акбар деген сүзләре иман булмаса да бүтін мәчеткә ишетелә. Менә шуңа күрә үзең гыйбадәтеңне кыласың икән, шиңнән кыл, башкаларга камаучалама. Шулай ук хадисләрдә килә җиңсызганып уку турында, Аллаһ Тәгалә каршында җиңсызганып уку мәкрух турында килә. Шулай ук безнең гаурәткә кермәсә дә җилкәләрнең ачык булуы, мәсәлән, кеше өйдә майка белән укырга мөмкин, ирләр турында сүз бара. Ягъни бу намазның әдәпсезлеге намазда, ягъни җилкәләреңне каплау хәерле булып тора, чөнки җилкәләрне ачып уку шулай ук мәкрух әдәпсезлек санала. Шулай ук хатын-кызларның гаурәт урыннары бигрәк тә, чөнки кайбер кеше, мәсәлән, хатын-кызлар намаз укыйлар, муеннары ачык, яки яулыкны дөрес итеп япмыйлар. Шуңа күрә гаурәтләре ачылып, ул бөтенләй намазны боза. Шуңа күрә бу әйберләргә зур игътибар бирергә кирәк. Ирләрнең дә хәзер гаурәтләре билсез джинсылар киеп, сәҗдәгә төшеп киткәч, бөтен нәрсәләр ачыла. Кендектән аста нәрсәдер ачыла икән, ул бит намазыңны бозуы бар. Шуңа күрә иратларга да гаурәт мәсьәләләрен карарга кирәк. Һәм җәмәгать башка безнең шушы гыйбадәт белән бәйле хаталарыбыз бар. Ул хаталарны белергә, аларны төзәтергә һәм Аллаһ каршында намазларыбызны тиешле дәрәҗәдә торгызырга кирәк. Шундый намазны Аллаһ безгә әмер итте. Шундый намазны безгә пәйгамбәр алып килде. Һәм Аллаһ Тәгалә дә «Вахафизу аля-салавати» дип, намазларыгызны саклагыз дип, Аллаһ безгә әмер итте. Намазны ул кушканча сакларга пәйгамбәребез өйрәткәнчә. Раббым, безләрнең гаиләләребезне, безләрнең балаларыбызны, оныкларыбызны, бездән соң киләчәк буыннарыбызны, нәселләребезне, я Раббым, намазны торгызучылардан кылсаң иде. Я Раббым, безләргә синең каршыңда шушы намазларыбызны, шартларын үтәп, ваҗипләрен үтәп, фарызларын үтәп, сөннәтләрен үтәп, син разый булган рәвештә торгызырга, Раббым, насыйп итсәң иде. Безнең халкыбызга, безнең милләтебезгә, җирлегебезгә, Раббым, намаз әһелләре булып яшәп, намазны саклап, Раббым, син дә безне сакласаң иде. Синең хузурыңа намаз әһелләре булып кайтырга, я Раббым, насыйплардан кылсаң иде. Кыямәт көннәрендә, я Раббым, намаз ишекләреннән һәм башка изгелекләр ишекләреннән җәннәткә керергә насыйп итсәң иде. Астагфируллаһ.